Мин сезгә Габдулла Тукай сүзләре, Алмаз Мөнасипов көе Туган авыл җырын үземчә башкармакчы булам. Башкарганчы э, кыска гына мәгълүмат бирергә телим. Мин инде э, Алмаз Мөнасипов композитор кайчан, кайсы елларда э, бу шигырьгә көй язды микән дип кызыксынганда, Татарстанның халык артисты хөрмәтле Айдар абый Фәйзрахмановка шалтыраттым. Чыктым. Ул рәхмәт яусын 70 еллар башында диде. Тукай, димәк, бу шигырен 1909 елда язган булса, 70 елларда көйгә салынган була. Һәм аны беренче мәртәбә шулай ук Татарстанның халык артисты Эмиль Җәләлетдинов абый башкарган икән. Аңа да шалтыраттым, аның белән дә сөйләшеп алдык. Ул үзе әйтте, бу шигырьнең бер куплеты төшерелгән иде. Аны да җырларга кирәк һичшиксез диде, хәзерге заманда диде. Мин аңа әзерлекле түгел, ләкин шул юлларны яттан булса да, менә шигъри юлларда сөйләп китәсем килә. Ходай шунда җан биргән, Мин шунда туган. Шунда әүвәл Коръән аятләрен укыган. Шунда белдем Рәсүлемез Мөхәммәдне. Ничек җәфа, ничек михнәт, җәфа чиккән, ничек торган. Менә бу Тукай сүзләренә язылган бу җырны безгә Алабугада укыганда, Алабуга пединститутында укыганда мәрхүм хөрмәтле Мөнир абый Нигъмәт ятлатма өйрәткән иде. Иншаллаһ, бу җырны сезнең белән дә, сезгә дә җырлап китәсем килә. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авыл безнең емин суы, тәмен беләм. Шуңа күрә сөям җаным, тәнем белән. Авыл безнең емин суы, тәмен беләм. Шуңа күрә сөям җаным, тәнем белән. Истән чыкмый монда минем күргәннәрем. Шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп кара җирне Сука белән ертып-ертып йөргәннәрем, Абый белән бергәләшеп кара җирне Сука белән ертып-ертып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп-күп эшләр күрим, Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, Хәтеремдә мәңге калыр туган җирем.